Konsertiniz bir şahada zor rəhmət sizə aldığı günlərinizdə icabi oңuşlar zor edib rəhmət. Bugünkü konsertimiz bik şəp oldu, bik uşadı. Birəm dərtlənib, көңілlərimiz көтәрелеп китте. Гел шулай тормышыбызда уңышлар, семьягызда бәхетләр, озын гомер, юлларыгызда исән-сау йөрегәсен. Ул тиклем яхшы концерт куйдылар безгә бүген. Юнусовлар, шул тиклем матурлык, ул үзләре, ул җырлары, ул биюләре, карап туйгысыз иде. Ул яртып алып килгән иптәшләре, шул тиклем әле безнең авыл беренче мәртәбә сәхнәдә шушындый ике пар игезәкнең чыгыш ясавын күрде. Егетләр, рәхмәт сезгә зур итеп. Иҗади уңышлар сезгә. А концерт, в принципе, в целом, в сохранности, в количестве, в принципе, хорошо. Сыграй нам что-нибудь, Рустик.